Dünyada en matur dil o benim tuğan tilim. Dünyada en matur il o benim tuğan ilim. Balam deyip tuğan tilde endişe mine etkem, eriyim deyip enkeyime min tuğan tilde eydem. Туған тілімді сөйлешіп, яшим мен туған илде. Туған ил сөзінде, әйтем мен туған тілде. Ең изгі хисләремне мен туған илде аңлатам. Шуңа күрә туған тілні хөрмәтлим мен яратам. Hayırlı gün kadir dostlar, hayırlı gün konaklarımız. 6. sınıfta Россия Tatar Ruhan Kalem Tatar Jurnalistler Beygisi'nin finalistleri. Bugün bizde zor bayram. Tatar tili, Tatar ruhu bayrami. Dünya Tatar Kongresi hem Tatarstan Respublikasının Tatmedia Matbuat hem Massa Ko'lam Kommunikatsiyalar Agentligi bilan birlikda uyushtirgan 6. Butun Rossiya Tatar ruhu hem Kalem Tatar Jurnalistler Beygisine natija yasarga hem jenguvchilarni qutlarga jiyildik. Хәзер инде тәбрикләү өчен бирегә Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитет рәисе, Татарстанның халык депутаты Ринат Зиннурулла Закировны һәм Татарстан Республикасының Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе урынбасары Илдар Флюс улы Мирхасимовны чакырабыз. Hayırlı gün, hürmetli jurnalistler. Biz sizin bilan uchrashuvga bek shodmiz. Çünkü jurnalist ol bugungi dünyada şaktay katlaulu profesiya. Nindigine şara uzmasın, nindigine siyaset uzdırılmasın. Jurnalistlarının kaleminde ol üzünçe bir yandırı. Kimdir anı Ütken tarih bilen beylep qaray, kimdir bugungi siyaset bilen beylep qaray. Lakin mine şuşa bütünüsün birge qarıy alu, bütün dünya inglep, kılaşlap. Indi ol jurnalistinin tip ustalığı, tip ilgirgenligi turunda siyletigen aybir. Nindidir kızgan tabadan çıkan aybirlerine İran'ı birgen jurnalist, ol elbette әле тулысынча халыкның bütün тормышын классый дигән сүз түгел. Әлбәттә, халыкның шактый өлеше шушы кызган табадан төшкәннәрен эзли. Ләкин төптән уйлап караганда журналистның төп миссиясе ул үз иленең, үз халкының чынбарлыгын яктырту. Bütün tarihka da күз салып, бүгінгі күнлерде hem elbette келешекне уйлап эшләнгән язмалар, ул бүген төп язмалар булырга тиеш. Без Бөтен Татар Конгрессында юкка гына инде менә 6-нчы тапкыр бу бәйгене игълан итмәдек. Татмедиа агентлыгы белән бергәләшеп, шушы каләм осталарының бәйгесе, Татар журналистларының бәйгесе, иң мөһиме халыкның рухи байлыгын халкыбызга яңадан кайтарып бирү теләге белән. Бу бик җаваплы хезмәт. Әлбәттә, рухи байлыгыбыз искиткеч зур. Аны бер журналист тарафыннан гына ничектер кылачлап бетереп булмый дигәндер. Моңа bütün журналистларда birden alınsalar gına bu işini başkarıp bula turgandır. Lakin mine yıldan yıl şuşunday işini üz ilkelerine algan jurnalistler tabılıp tura şükür. Bizning zaman bik karşılıklı, bik katlavlı. Mine şuşu izlikli rəvişte halkımızın nindi yoldan barganın bilgilev, nindi çırlarını ütep, bizning ütken basırlarımız tağında karşılıklara, bugünge karaganda da şuna göre şularını dürüs ittirip yaktırtı, dürüs yaktırtı ol en mühimi halkımızın şuşu tarihinden ayrılmayınca anın kileşegin, motor kileşegin bilgilev. Жетістіктер бик көп, алар турында yazıp, аларга кирип батсаң, халкыбызның киләчәге шуларга күмелеп калырга да мөмкин. Шуның өчен
Әлбәттә, киләчәк турында уйлап, бүгенгесен дөрес яктыртып, безгә киләчәккә бару бик мөһим. Менә шушы юлда сез биредә катнашучы журналистлар, каләм ияләре, шушы бәйгенең җиңүчеләре рәвешендә бирегә чакырылгансыз. Рәхмәт сезгә шушы бәйгедә катнашканыгыз өчен. Рәхмәт сезгә шул халкыбызның рухи байлыгын шушлай яратканыгыз өчен. Без сезнең белән һәр вакыт бергә булачакбыз, чөнки мин күз алдында китерә алмыйм, бөтен татар конгрессының эшчәнлеге ул шушы журналистлар белән бергә генә бара ала. Без сезнең белән нәрсә дип әйтик, бер юлда баручылар, бер эздән баручылар. Әлбәттә, без практик яктан оештырсак, сез аның шуны фикерләп, шуны халыкка җиткереп торучылар. Бу юлда сезгә без уңышлар телибез һәм киләчәктә дә бу бәйгеләрнең җиңүчеләре тагын да күбрәк булсын иде. Котлыйбыз сезне шушы бүгенге җиңүегез белән һәм әлбәттә бу җиңүләр әле соңгысы булмасын, киләчәктә шушы юлда сезгә тагын да зуррак уңышлар насип булсын. Шуннан да инде бу матур бәйге күркәм традициягә әйләнеп бара. Һәм әйтергә кирәк, милли темага язу ул шактый катлаулы һәм четерекле эш. Чөнки милли тема язганда һәр вакытта да баштан сыйпап тормыйлар. Саныш каршы төрле ярлыклар, тавышлар да очрый. Һәм менә шундый шартларда үз фикереңне, үз героеңне һәм үз милләтеңне яклап язу ул шактый кыюлык һәм осталык сорый торган эш. Әле менә узган атнада гына Пермдә милләтара форум узды. Милләтара татулык форумы дип аталды ул. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән 300 делегат катнашты һәм Татарстан делегациясе дә шунда булды. Андагы фикер алышуларның берсендә милли матбугатка хас проблемаларны санадылар, әйттеләр. Чыннан да этник матбугат дип әйтәләр инде аны Россия күләмендә, без милли матбугат дип әйтәбез. Кызганыч каршы кадрлар җитмәүчелектә, профессиональ дәрәҗәнең һәр вакытта да югары булмау һәм милләт турында, милли тема язганда иштәлекнең үләбез, бетәбез дип кенә әйләнеп баруга менә шул хакта да сүз булды. Һәм буларны тыңлап утырганда мин инде үземчә шөкер итеп куйдым, чөнки башкалар белән чагыштырганда барыбер инде татар матбугаты һәм безнең милли матбугат күпкә өстенрәк дип әйтергә була. Һәм башка делегатлар белән фикер алышканда да инде безгә соклану, кай вакытта да көнләшү дә сизелә иде. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә безнең бу бәйгебездә профессиональ дәрәҗәдән, профессиональ яктан үсәргә дә күпмедер дәрәҗәдә мотивация бирә. Мин шушы бәйгене оештыруда катнашкан барлык коллегаларга да, жюри әгъзаларына да рәхмәт белдерәсем килә. Шушы бәйгедә катнашкан журналистларга һәм бигрәк тә менә бүләк өчен түгел, нәкъ менә җан әрнегәнгә, йөрәк авыртканга менә шушы тема язучыларга, бу залда җыючылар, алар барысы да шундый. Менә барыгызга да рәхмәт әйтәсе килә. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Булгавыр заманда кытыра бураннар, җил дулый калада. Кайгыдан туйыпмы, салкыннан куркыпмы, ай улый далада. Салкыннан курыксаң, тумавың хәерле. Тусаң, кайнарлык бер көлсен рухыңнан. Рух диләр. Кайда ул? Татарның нык рухы ул кайда? Җәлилдәдер бәлки. Исхакый саклыйдыр, асырыйдыр аны Тукайда.
Татарының нык рухы сизелә каләмдә. Кылыч күк кисә ул болытны. Татарның рухы бар аның каләме. Син шуны, татарым, онытма. Дөнья татар конгрессы эшчәнлеген яктырту ул масса күләм мәгълүмат чаралары арасында барды. Җиңүчеләрне котларга бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Татарстанның халык депутаты Ринат Зиннур улы Закировны кабат бирегә чакырабыз. Татар информ мәгълүмати агентлыгы, Казан шәһәре. Ватаным Татарстан газетасы, Рәшит Минхаш язмалары, Казан шәһәре. Нижгар татарлары журналы, Түбән Новгород шәһәре. Рәмис Сафин, Яңа ғасыр телерадио компаниясы, Ульян шәһәре. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Мәшәкатьләр күп булса да ул дип әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим әле. Мәшәкатьләр күп булса да ул дип әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим әле. Ленар Закиров, Татарстан журналы, Казан шәһәре. Рузел Мөхәммәтшин, безнең Мирас журналы, Казан шәһәре. Истәлеккә фото. Алисия Сабирова, Шәһри Казан газетасы, Казан шәһәре. Римма Абетбаева, Тобольское время, телерадиокомпаниясы, Түмен өлкәсе, Тубыл шәһәре. Туган телдә җырлы чишмә, туган телдә шаулый таулар. Туган телдә дәшсәм генә, туган халкым мине аңлар дип мин яшьлектә язган идем. Менә бүгенге чара туган телгә бер турыдан туры барып бәйләнә, чөнки монда милли матбугат турында сүз бара. Һәм мине иң нык кундырганы башта миңа чакыру килгәч, бу конкурсның, бу бәйгенең исеме булды. Милли
рух һәм каләм. Ул чыннан да милли рухсыз халык милләтне күз алдына китереп булмый, һәм каләмнән башка милли рухны да шулай ук ныгытып булмый, дөньяга кешеләр күңеленә иңдереп булмый. Без инде үзебезнең милләтебезнең киләчәге турында уйлаганда, билгеле иң беренче тел турында уйлыйбыз, дин турында, гореф-гадәтләр турында, йолалар турында, буларның бөтенесен кушкач билгеле инде милли рух барлыкка килә. Бүгенге көндә әгәр дә без халкыбызны сакларга телибез икән, һич шексез ул милли рух турында ныграк уйларга, аны көн тәртибенә куярга тиешбез. Милли дигән сүз ул бик тә киң колачлы сүз. Милли дигән сүз хәтта миллионер дигән сүздә дә бар. Бездә миллионерлар күп, әмма ләкин алар милли микән? Безнең миллионерларыбыз милли булсын иде, милләтебезнең рухын ныгытыр өчен. Аннан соң милли жанлы милли рухлы кешеләребез миллион булсын иде. Менә монда утырган кешеләр һәммәсе милли жанлы, әмма ләкин милли жанлы, милли рухлы милләттәшләребезне арттыру өчен билгеле инде безнең милли матбугатыбыз үзеннән өлеш кертә. Аннар дигәндә бик зур мине куандырган нәрсә бу конкурста Татарстандагы мәгълүмат чаралары һәм мондагы журналистлар гына түгел, Россиянең бик күп төбәкләреннән безнең милли журналистларыбыз катнаша. Бу инде әлеге дә баягы татар халкының зур икәнен, татар халкының бөтен Россиягә таралып, үзенең киләчәк язмыш турында кайгырткан турында сөйли. Мен сезнең һәммәгезне дә шушындай игелекле, изге конкурста катнашуыгыз белән котлыйм һәм киләчәктә дә шушындай конкурслар дәвам итәр һәм җиңүчеләрне котларга безгә насыйп булыр дип ышанып калам. Рәхмәт сезгә. Татар рух һәм каләм бәйгесендә балачак мизгелләре дигән номинация бар. Бу номинациядәге җиңүчеләрне атап китәбез хәзер. Аларны котларга безнең жюри әгъзасы, Ватан Татарстан гәҗитенең баш мөхәррире Миңназим Асафаровны биргә чакырабыз. Рәхим итегез. Салават күпер журналы, Казан шәһәре. Ләйсән Газизова, Актаныш авазы, телевидениесе Актаныш шәһәре. Кайда гына бармыйм, кайда гына йөрмим. Мин Казанны үзелеп сагынам. Үзем китсәм, йөрәгем кала кебек аерылмый Идел ярыннан. Матур Казан, горур Казан. Халыкларның булсын гел бергә, балкып торсын мәйданнарның, гөрләп яшә Казан гомергә. Казан турындагы шигырь юкка гына яңгырамады. Безнең жюри
3 махсус бүләк бирергә дигән фикергә килде. Аның беренчесе Нурлы Казан номинациясе. Монда ТНВ телерадио компаниясе Искәндәр Сәдретдинов лайык дип табылды. Аны Казан шәһәре Иске шәһәр префектурасыннан префектның беренче урынбасары Алмаз Калимуллин котлый. Бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы эшчәнлеген иң яхшы яктыртучы дип жюри махсус бүләккә Киров өлкәсе дуслык газетасыннан Шәмсия Хәлимованы сайлады. Җиңүчене бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова котлый. Бүгенге журналистларны котлау вакытында күз аллап һәрберсен кичерешләр белән утырабыз. Минем әйтәсем килә, менә безнең татар халкының милли йолаларын күтәрми торып, бөтен халкыбызга аны өйрәтми, җиткерми торып, безнең татарыбызның теле дә кайтмый, киеме дә кайтмый, аның моңы да кайткан кеше кайта, кайтып җитмәгәнне кайтмый. Без барысын да аларны күтәрергә бурычлы. Шуңа күрә инде без бик матур иттереп Калфак туйлары үткәрә башладык, Бишек туйлары, Шәмсияләрдә киләсе елга Орчык туе була. Туйга әйләндерәбез бөтен бәйрәм дигән сүзне, чөнки Октябрь революциясенә кадәр, инкыйлабка кадәр безнең татар халкында бәйрәм булмаган туйлар булган. Шуңа күрә менә шушы әйберне без кире халыкның аңына сеңдергә тырышабыз, Ак Калфаклылар. Шәмсиянең бүген җиңеп чыгуы айрата сөйнечле. Чөнки Шәмсия безнең Киров өлкәсенең Ак Калфагын җитәкләүчедә. Менә ул кая гына бармасын, үзе белән һәр вакытның ручкасы булыр, һәр вакытның кесә куен дәфтәре булыр, һәм һәр вакыт кемнәндер ул сораштыра, барлый, яза, сөйләшә. Һәм менә бүген инде Ак Калфаклылар исеннән Шәмсиясен чын күңелдән котлыйбыз шушы җиңү белән. Чөнки бу җиңгән материалны синең Актанышта без 3 көн булдык. 3 көн андагы йолаларны өйрәндек. Актанышның 25 авылында булдык. Андагы 17 йоланы өйрәндек. Һәм шул вакытта сине алып кайтып язган материалыңны без инде шундый кызыксынып, аны син миңа җибәрдең, һәм мин Татарстан яшьләрендә дә бастырып чыгара туры килде. Чөнки җибәрдем, Исмәгыйль әфәнде укып карагыз әле чик, ой миңа ошый бу чыгарабыз ди. Анда да дөнья күрде ул. Һәм сиңа без бүләкне уйлаганнан соң бөтен дөнья татар конгрессының менә сиңа рәхмәт хаты. Бу җиңүең белән чын күңелдән бездә ихластан тәбрик итәбез һәм безнең өчен дә бу бик сөенеч. Һәм икенчесе, мин карап йөрим, синең нәрсәң юк микән, менә журналист буларак димен. Син бит инде менә әйттем инде ручкаң бар, язырга әйберләрең бар. Менә без бит көне-төне йөрибез. Без йокламыйбыз. Шырашкач бөтенебез йокламыйбыз. Һәр вакыт безнең күпмедер 2 сәгать булып ала, я 3 сәгать булып йоку вакыты. Мин сиңа әйтәм инде, менә бу мендәрне үзеңнән калдырма. Һәр вакыт баш астына салып, һәм инде автобуста барабыз шул вакытларда сиңа куллану өчен Татарстан мендәрен бүләк итәбез. Бу Татарстан мендәре сиңа инде тагы да уңышлар китерер дип уйлыйм. Һәм инде синең сумкаң кичкенә, мин аны һәр вакыт күзәтәм. Калын китаплар йөртергә тырышасың, син кая барсаң да Оренбургтан барып син китап җыясың, китап карыйсың, тегесен аласың мысыннан. Менә сумкага тыгып йөрерлек менә бу пакетны алырсың. Бу кагаз түгел. Ничә китап салсаң да өзелеп төшмәй. Һәм аның эчендә бик калын китап. Булар һәр вакыт үзең белән йөрсен иде. Уңышлар, тагын бер кат уңышлар сиңа. Россия татар авыллары оешмасының татар авыллары тормышын, көнкүрешен, яшәешен иң матур яктыртучы дигән махсус номинациядә безнең һәм бүләккә Әтнә районының Әтнә таңнары газетасы хәбәрчесе Фәридә Филатова лаек дип табылды.
Дәрияне бүтін Россия татар ауыллары ұйышмасы рәйсі Фәнир Ғалимов тәбрикли. Мен енді мына шошы ауыл, енді ол біздің башланышыбыз. Ауылдан һәммәбез дә шыққанбыз. Ауыл тұрмышы ол енді біздің әтиләр, әниләр аны біздің қаннарыбызға сіңдірген. Аны біз шошы сіңген қаннарыбыз белән шәһәрләргә чыгып киттек. Шәһәрләрдә чыгып китсәк тә һәммәбез дә авылны біз шул кадәр сагынабыз. Авылда чакта шәһәргә китәбез дә, шәһәргә барып аз гына тору белән дә без инде авылга кайтабыз, сагынып кайтабыз. Шушы авылны шушай матур иттереп тасвирлай алып, аның халкына шундый матур язмалар бүләк иткәнегезгә һәм инде ул инде авыл кешесе шул кадәр табигый, шул кадәр урысча әйткәндә простой кеше, аны әз генә сүз белән дә мактап була, әз генә сүз белән аны кәмсетеп була. Әмма ләкин шушы матур йоланы, матур сүзләрне авылга биргәнегез өчен без инде бик рәхмәтлебез. Biz indi mına min köpten түгел генә әле ярты ел гына шушы оешманы истәкләп киләбез. Инде шушы безнең дә оешмага сезнең тагын да ярдәмегез тисен иде. Чөнки аны бер кеше генә, бер оешма гына алып бара алмый, аны һәммәбез татарлар, һәммәбез бергәләп барганда ул булыр дип уйлыйм. Инде менә безнең Башкортстанда табигать бик матур. Менә шушы инде сезгә шушы бүләкне Башкортстанның урманнары, сулары һәм инде авыл кешесе менә шундый матур йортларда яшәп бит инде. Шәһәр кешесе сымак җәй көне кызуга интегеп яши. Ә без шундый иркенләп, рәхәтләнеп авыл тормышында матур дип яшәбез. Шушы нине кабул итеп алыгыз бүләкне безнең Башкортстанның шушы олы бүләк иттереп. Сезгә күтәрергә авыр булыр микән инде? Шушы менә инде сезгә уңышлар, иҗади уңышлар сезгә һәм инде Buna şuşunday maxsus rəhmət haqıda birgəlab matur ettirib indi bizning Tatar avulu .rf degan saytımız var. Buna şunda siz kirib indi bizning tagında şu saytımızны bayıtırsız deb o'ylaymiz kela. O'zingizning bütün bo'lgan emirlaringizni shunda yozib bizga suyundirgiz әле tatarimizni. Mini tellim dostlarga imenler naqlığın qayınlar aklığın Kişik biz irlerçe turmuşunun zorlığın Turmuşunun vaklığın Kişik biz irlerçe turmuşunun zorlığın Turmuşunun vaklığın Kişik biz irlerçe Min tilim dostlarga günlərmin yaktısın Yalğızlıq hasretin balalar kaygısın Kurməsin başımız yalğızlıq hasretin balalar kaygısın Рәхмәт. Башкарма комитетының рәхмәт хатларына лайык булган журналистларны котларга Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары, жюри рәисе Данис Шакировны чакырабыз. Айдар Римадиев, Сабантуй журналы, Казан шәһәре. Фәнзилә Салихова, Моя Удмуртия телеканалы, Удмуртия Республикасы, Ижау шәһәре. Наил Таиров, Казан шәһәре. Müslüman Şəfiq, Qazan şəhəri. Min Müslüman görməyəm. Ailə həm məktəb jurnalı, Qazan şəhəri.
Татарстан радиосы Казан шәһәре. Көчле алкышлар Тәүфыйк Камалетдиновичка. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, жюри әгъзалары, милләттәшләр. Менә бу чара Бөтен дөнья татар конгрессының эш планы һәм шулай ук Татарстан Республикасының татар халкының этник үзенчәлеген саклау дәүләт программасы кысаларында уза. Бу программа үзеннән-үзе һавадан килеп төшмәде. Ул 2012 елда узган Бөтен дөнья татарларының съезды, татар конгрессында яңгыраган фикерләр, тәкъдимнәр белән тупланган шушы карар нигезендә барлыкка килде. Менә дәүләт структуралары белән берлектә Бөтен дөнья татар конгрессы анда бүгенге көндә шушы дәүләт программасында йөзләгән чара, һәрберсе менә шундый югары дәрәҗәдә уза торган чаралар. Шуның кысаларында менә бу инде чара Татмедиа белән берлектә уза. Мин жюри рәисе буларак иң беренче чиратта үземнең коллегаларга, жюри әгъзаларына бик зур рәхмәтләремне белдерәсе килә, чөнки хәтта планлаштырган вакыттан да тыш, әле кайбер номинацияларны караган вакытта янәдән очрашырга туры килде һәм бу табигый эштә, чөнки татар дөньясы шул хәтле киң, татар каләме, без юкка гына аны татар рухы дип атамыйбыз, татар рухы һәм каләме, ул шул хәтле киң төшенчә, аны билгеле бер номинацияларга гына да сыештырып булмый. Шуңа күрә менә монда билгеләгән без юкка гына татар авыллары ассоциациясының ак калфак, әле аңа кала безнең татар яшьләре, эшмәкәрләр, татар конгрессы каршында канат астында эшләүче шактый гына юнәлешләр бар. Менә шушы юнәлешләрне чагылдырган, этапны күрсәткән шушы юнәлешләрне күрсәтергә дә булдык. Мин үз чиратымда зур рәхмәтемне белдерәм. Бу эшебез дәвамлы булсын. Шушы татар рухы һәм каләм, без барыбыз да сөйләүчесе дә, эшләүчесе дә, аның каләм иясе барыбыз да каләмдәшләр. Максатыбыз бер булсын, бердән булык, бергә булык. Рәхмәт. Коллегалар дип әйтәсем килә, дуслар, шушы бәйгенең финалистлары, менә бу елгы 6-нчы Бөтен Россия күләмендә уза торган бәйге ахырына якынлашты. Катнашканыгыз өчен, милләткә битараф булмаганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Конкурсыбыз Алла бирсә киләсе елга да була. Языгыз. Без әлбәттә жюри аңа чын күңелдән эшләрегезне карап бәя бирергә тырышырбыз. Жюригә минем эшләр бик күп булды. 81 эш, аларның һәрберсен кайсын укырга кирәк, кайсын тыңларга кирәк, кайсын карарга кирәк. Менә гадил булганыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Уңышлар сезгә киләсе елга да очрашырга язсын. Исән сау булыгыз.